MTV. Nihayet kış aylarına da ayak bastık. 1 dekabr selamlarını yollap men Diana Tajidinova Yaşlık Tavışı hit paradın başlap jiberem. Nindi temaga aralashqanimizni anglagansizdir endi. Әйе, kış turunda kim bu yıl faslını yaratan? Ne için? Bar sorovlarga javob табылыр. Ketdik. Yaşlık Tavışын gel qarab turuvchilar biladir, bilmaganlarga qabatlıyım. Sizning tovushlarınız yetmәү sababli bir rezidentimiz bilan sov bulashabыз. Әлеге klipni so'nggi topqir qarabızıq. Гомерләре керен усыныга, исмиләр җилләрдә карышыга, сөюнең иң татлы чагында, мизгелләр каядыр ашыга. Мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз, сәзгенә, әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз. Tağın şunusunda isingizga төшерәм. Атна сайын Yaşlık Tavışı hit paradında яңа җырчыны сәламлибез. Аның клибын яки җырын ошатсагыз, тавышлар калдырырга онытмагыз. Жылы яңгыр булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булырмын, тормышыңа гомерлек ям булып тулармын. Адашып йөрмә әле, ерак җирләрдә иркәләнеп тибрәлимче, синең җилләрдә. Adашıklar yürüme ele, yarak çirelerde irkelenip tiberelimşe, sinin şillerde. Danışıkları bulup kulsan, uzim sina şeşek atarmın, yaşav birgen bəxitim deyip, atarmın, adaşıplar yürüme ele, yarak җирләрдә irkelenip tiberelimşe, sinin җилләрдә. Adaşıplar yürüme ele, yarak җирләрдә irkelenip tiberelimşe, sinin җилләрдә. Sinin җилләрдә. Sinin җилләрдә. Na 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 na. Жылы яңгыр булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булырмын, тормышыңа гомерлек ям булып тулармын. Адашыпар йөрмә әле, ярак җирләрдә иркәләнеп тибрәлимче, синең җилләрдә. Адашыпар йөрмә әле, ярак җирләрдә иркәләнеп тибрәлимче,
Гөлнар Гыйльманшин җәйне яратса да, кышның да үз матурлыгы бар дип белдерде. Бар җир шундый ап-ак, саф була дип сөйләде ул. Аның башкаруында «Кайда син» җыры өчен 1320 номерына тавыш 116 кодын юлларга онытмагыз. Карыйбыз. Жәйге күннәр, болында гүлләр, кайда калдылар, соң ул чакылар. Тәүге саф хисләр, тылсымлы кишләр, кайда безнең ялкын учакылар. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син, кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз. Өметләнеп сине көтәм мин. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син, кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз. Өметләнеп сине көтәм мин. Әйләнді жырға, кайчан бергә тормыш корырбыз. Искә төшереп үткән чакларны, бергә бик бәхетле булырбыз. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син, кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз. Өметләнеп сине көтәм мин. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син, кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз. Өметләнеп сине көтәм мин. Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз. Синдә уйлыйсың, синдә көтәсең, шулай гомерләрне үтәсең. Тизрәк күрешик, барсын аңлашик, бушка яшьлегебез үтмәсен. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син, кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз. Өметләнеп сине көтәм мин. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син, кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз. Өметләнеп сине көтәм мин. Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз. Өметләнеп сине көтәм мин. Аделя чаңгы чаналарда шуырга бик ярата. Шуңа күрә кышны да зарыгып көтә. Кызның тагын бер яраткан ел фасылы җәй икән. Кышын чаңгыда шуса, җәен ул кызынырга ярата. Бүген шундый матур көн, ә миңа укуга барасы бар. Бәхетлеләр туа диеп язда, сыер ышыклары кунап сайрый талда. Мин гашыйкка
Президентimiz Albina Karmasheva qishni yaratsa da, yozni ondan istimrak ko'ra. Yoz kuni bor dunyo yangaroq. Shunga ko'ra ul menga yaqinroq deb bildirdi Albina. Оның boshqaruvida ijrni tinglaymiz ham tovushlar yo'llaymiz. Келдім әлі сізінің янға, әйтір сөзім болғанға. Матур яқты ойларымнан, көңіл ташып толғанға. Тілеклерім менің сізге, сау сәлемет болығыз. Матур болсын ішлерігіз, яқты болсын юлығыз. Қияшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатлық мезгілерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Қияшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатлық мезгілерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Суғышылар болмасын жерде, балалар шат болсынар. Дос туған якындар бізіні сүйіндіріп тұрсынар. Тілеклерім менің сізге, сау сәлемет болығыз. Матур болсын ішлерігіз, яқты болсын юлығыз. Қияшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатлық мезгілерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Қияшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатлық мезгілерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Бик қадірлі болып қына, матур тұрмышта яшик. Бірге болып, бірден болып, жерге шатылық үләшик. Тілеклерім менің сізге, сау сәлемет болығыз. Матур болсын ішлерігіз, яқты болсын юлығыз. Қияшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатлық мезгілерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Қияшлы болсын күгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатлық мезгілерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Дейіп шатлық мезгілерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Жырлап тұрсын көңілібіз. 16 декабрь күні пирамида көңіл ашу залында елның ең күтілген вакыйгасы татар жыры узачак. Син дә әлеге шараны үз күзләрең белән күрергә тиешсең. Килми калма. Белешмәләр өчен телефон 5-196-196. Başkasını aldın mı? Aldım yine aldım. Annenin pankalarını aldın mı? Vallahi unuttum. Evet.
Тамырларыбыз савылдан Biz avылда үскәннәр Матур тормыш бәхет тип, матур тормыш бәхет тип Тик авылдан киткәннәр Матур тормыш бәхет тип, матур тормыш бәхет тип Тик авылдан киткәннәр Китәбез дә, кайтабыз да, кайтабыз да китәбез Олымыз син, кешемез син Китеп, кайтып, кайтып китеп Гомерләрне үтәбез Китәбез дә, кайтабыз да, кайтабыз да китәбез Олымыз син, кешемез син Китеп, кайтып, кайтып китеп Гомерләрне үтәбез Әти, әни, туганнар дип Üzülüp тора үзәк Жанға дава булсын өчен, жанға дава булсын өчен Авыл һавасы кирәк Жанға дава булсын өчен, жанға дава булсын өчен Авыл һавасы кирәк Китәбез дә, кайтабыз да, кайтабыз да китәбез Олымыз син, кешемез син Китеп, кайтып, кайтып китеп Гомерләрне үтәбез Китәбез дә, кайтабыз да, кайтабыз да китәбез Олымыз син, кешемез син Китеп, кайтып, кайтып китеп Гомерләрне үтәбез Кайда йөрсәк, нишләсәк тә Күңел һаман авылда Хәтта җырга да салабыз, хәтта җырга да салабыз Сагынуыбыз хакында Хәтта җырга да салабыз, хәтта җырга да салабыз Сагынуыбыз хакында Китәбез дә, кайтабыз да, кайтабыз да китәбез Олымыз син, кешемез син Китеп, кайтып, кайтып китеп Гомерләрне үтәбез Китәбез дә, кайтабыз да, кайтабыз да китәбез Олымыз син, кешемез син Китеп, кайтып, кайтып китеп Гомерләрне үтәбез Олымыз син, кешемез син Китеп, кайтып, кайтып китеп Гомерләрне үтәбез Гомерләрне үтәбез Китәбез дә, кайтабыз да, кайтабыз да китәбез Олымыз син, кешемез син Китеп, кайтып, кайтып китеп Гомерләрне үтәбез Банкаларны кайтырыз ярамы? Айгөл Миндиярова кышны бик яратып һәм сагынып көтеп ала. Бәләкәй чакта аны кыш минем өчен мөгъҗиза, әкият белән бәйле дип белдерде җырчы. Бала күңелле Айгөл өчен 1320 номерына тавыш 118 кодын юллагыз.
Bakışların duyguların bir bele minim janda Neynemeyim bigrep yaradan sine Menge şulay yeşeli suyu bir gelep mine Neynemeyim bigrep yaradan sine Menge şulay yeşeli suyu bir gelep mine Neynemeyim bigrep yaradan sine Menge şulay yeşeli suyu bir gelep mine Menge şulay yeşeli suyu bir gelep mine Tuğan günü bilen neney Raya Gizatulin kışını yaratam, lakin soğuk yaklarda yaşamaz idim deb bildirdi. Yılga bir gina bulsa, tez gina uzıp gitse, bir sözünde yok deb kildi ol. Onun başqaruunda şigir jirin tinglaybiz, ham albatta tovushlar yollaybiz.
Венер Нургалиев хит парадыбызда тормыш бит ул мөгъҗиза җыры белән катнаша. Минем өчен һәр көнем мөгъҗизага тиң. Тышта нинди ел фасылы булмасын миңа барбер. Һәм сезгә дә шуны киңәш итәм, диде Венер. Дуслар, яхшы киңәш, кулак салыгыз. Беренче эшлекне ачып җибәрәбез. Өченче урын иясен каршы алыгыз. Buzlarında batıta iken durmuş Kilgensin iken bu jirge Yanıp yeşerge tırış Tuldırsa da, yandırsa da Durmuş bit mugjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep yize Tuldırsa da, yandırsa da Durmuş bit mugjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep yize Yaxşısında, yamanında Kürsete ul pay vakit Kimlersin tuygan iken Bu dünyаны yaratıp Tuldırsa da, yandırsa da Turmuş bit ul mugjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep yize Tuldırsa da, yandırsa da Turmuş bit ul mugjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep yize Kalsın işin jirne bizeni kırak Kışlarda bit yollar yara Dışarıga biyik yırak Tungırsa da, yandırsa da Turmuş bit mugjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep yize Tungırsa da, yandırsa da Turmuş bit mugjiza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep yize Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep yize Dünyanı inglep yize Жәй жетсә, жәйгә гашыйкмын, кыш көне кыш белән яшимен дип белдерде Рамиз Галиев. Аны яраткан ел фасылы юк. Ел фасылына карап кәеф үзгәрә торган булса, бик төшенкелеккә бирелеп яшәргә кирәк дип елмайды Рамиз. Хит парадның 2нче урынны яулаган резидентыбыз сезнең экраннарда. Yakta yıldızlar yırakka düşe Barda yakında sina yenişe Hıyal kanatı üsseyin nerede Durmuşka aşa büyük göklerde Bəxtin ənin nurlansın Geçer yılğan yırak yol olsun Sözlerinden şerbet daralsın Düşmanların dost bolup kalsın Yüreğini tınla hıyallarına Şınlaşsın yaktı oylarda
Yazmışına bugün özün koca, barısı da senin kollarda. Көктен қарасам, барда бір ұшта, бұ дүния бұ жер, өзі тамаша. Бізге қиялар ашар тұрмышқа, барсы да болыр, көкілер болышса бәқітіңнен ең нұрлансын. Кешер елған ерақ ел алсын, сөзлеріңнен шербет таралсын. Düşmanların dost bolup alsın, yüreğini tınla kıyallarda, şınlaşsın yaktı oylarda. Yazmışına bugün özün koca, barısı da senin kollarda. Pa-pa-pa-para-param, pa-pa-para-param, pa-pa-pa-para-param, para-ra-ra-ra-param. Hıyal kanatı Örülsün көкке, үш қиялыңда бар биікlikке. Сүйу ярату кел ғымірлікке, біздің көңілге, дәртлі жүрекке. Бәқітіңнен ең нұрлансын, кешер елған ерақ ел алсын, сөзлеріңнен шербет таралсын. Düşmanların dost bolup alsın, yüreğini tınla kıyallarda, şınlaşsın yaktı oylarda. Yazmışına bugün özün koca, barısı da senin kollarda. Pa-pa-pa-para-param, pa-pa-pa-para-param, wa-pa-pa-para-param, para-ra-ra-ra-param, pa-pa-pa-para-param, pa-pa-pa-para-param, wa-pa-pa-para-param, para-ra-ra-ra-param. Hey! Ник утың сүнді деп мұңланушы Илнар Акрамовның яратқан ел фасылы жәй. Суыққа қарағанда қызуны нығырақ яратам. Қышны да яратмайым деп әйті алмайым. Чөнки тылсымлы ел фасылы деп өстәді ол. Алтын медаль иесі, яшьлек тауышы тапшыруының абсолют жеңушісі экраннарығызда. Көп сірлер жайылғандар, не күттіңсіңде, тәрәзіңде, янады үзіліп күтсәмде, әлі ятларға тияр болдың, шушы қараңға мезгіллерде, бұлыт қаплаған яқты айна. Salqın jiller bəğərgə ötər, tərəzəndə ot yanmasa da, şaşqın күңел бары бір күтər. Янады
исәнләштек, урыннарны билгеләдек, беренчелекне тапшырдык. Димәк, сау булашык. Мин Диана Тажетдинова, барыгызга да күңелле яллар телим. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.